Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Юллардагы вазгыять кийринки кала, юл хәрәкәте куркынычсызлыгы буенча комиссия утырышында нинди мәсьәләләр турында сөйләштеләр. Бер сәгать эчендә еллар буе төзегән әйберләрсез калдылар. Хезмәттәшебез Елена Камалова гаиләсенә кайгы килде. Юллардагы вазгыять кийринки кала бирә. Бүген Чаллыда юл хәрәкәте куркынычсызлыгы буенча комиссия узды. Питбайклар, электр самокатлары темасын игътибарсыз калдырмадылар. Утырыш барышында нинди мәсьәләләр каралганы турында алдагы минутларда сөйләрбез. Итоги работы за 2025 год хуже, чем в 2024 году. 2025 елда зыян күрүчеләр белән 485 юл транспорт һәлакәте булган, 500-дән артык төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр алган, 18 һәлак булган, аварияләр саны 0.6%-ка кимегән, әмма үлүчеләр саны 8 кешегә арткан. 2026 елга фараз шулай ук кийринки. 2 ай эчендә аварияләрдә 2 кеше һәлак булган. 18 трупов, и ни в одном из этих 18 трупов нет дорожного фактора, чтобы действительно яма какая-то была. Да, лет 20 назад такие факты были. Дорога плохая, ограждение какое-то неисправное, там, светофор нерабочий оказался или так далее. Там, сложный перекресток был. Практически, вы видите, за последние годы таких участков у нас не осталось. Светофор есть? Есть. Разметка есть? Есть, освещение есть, все есть. Вот кто виноват? Муниципалитет все сделал для того, чтобы встречные потоки развести. Летит, глаза квадратные. Ну как можно на ровном месте, освещенная трасса? Чаллыда юл транспорт һәлакәтләре еш була торган тагын 9 урын бар. Чагыштыру өчен 5 ел элек алар 18 иде. Из них 3 на автодороге федерального значения М7 «Волга». В местах концентрации произошло 43 ДТП, в результате которых погиб 1 человек и 55 получили ранения различной степени тяжести. Ради Кадиков шулай халыклар дуслыгы проспектыннан Раис Биляев урамына кадәр юлларга капиталь ремонт ясарга, шулай ук Мәскәү проспекты төзелешенең икенче чиратын төгәлләү мөмкинлеген карарга тәкъдим итте. Түбән Кама һәм Яр-Чаллы шәһәрләрен урап узу юлында билгеләп үттеләр. 79 миллиардов рублей направлены на то, чтобы улучшить безопасность дорожного движения. Часть транзитного транспорта, а это порядка 30%, ушли из города Набережные Челны. Утырышта тагын бер актуаль тема электр самокатлары турында фикер алышу булды. Питбайклар темасы да читтә калмады. Пока не будет соответствующей инфраструктуры, раз. Пока не будет четкого законодательства, два. Мы, город Набережные Челны, использование прокатных электросамокатов разрешать не будем. Утырыш барышында Республика дәүләт автоинспекциясе башлыгы урынбасары билгеләп үткәнчә, хәрәкәтләрнең төп төрләре булып автомобильләр бәрелешү, җәяүлеләрне бәрдерү һәм киртәләрне бәрдерү тора. Алексей Пономарев шулай ук светофорлар яктырылган юл билгеләрен куярга кирәклеген һәм башка нәрсәләр турында белдерде. Полагаем, что наличие тросовых ограждений позволило бы избежать встречного столкновения. Здесь с нами совместно было принято решение об установке на данном участке тросовых ограждений. Необходимо реализовать запланированные мероприятия при наступлении благоприятных погодных условий. Профилактика эше балалар белән дә алып барылырга тиеш дип ассызыклады Алексей Пономарев. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең социаль челтәрләргә яки Макс кушымтасына языгыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Бер сәгать эчендә еллар буе төзегән әйберләрсез калдылар. Сүз безнең хезмәттәшебез новости программасын алып баручы Елена Камалова турында бара. Аның гаиләсендә фаҗига булды. Иләре тулысынча янып бетте, яраткан хайваннары һәлак булды. Куркыныч янгын Тукай районы Илбуктина авылында шәршәмбе көнне кич белән булды. Кара төтен баганалары ерактан күренә иде. Безнең төшерү төркеме хезмәттәшебезнең фаҗигасыннан читтә кала алмады. Без Елена Камалованың хәлен белдек. Очень сложно возвращаться к нормальной жизни, когда все вокруг замерло, ничего уже не осталось.
и собак не вернуть. Елена Камалова үшін барынан да бигрәк яраткан йорт хайваннары Рустой терьер һәм 3 немец овчаркасын югалтуны кабул итү авыр. Аларга күп игътибар, кайгырту һәм күп вакыт бирелгән. Ул алар белән даими шөгыльләнә иде, төрле ярышларда катнашалар һәм аның этләре күп тапкырлар иң яхшылары дип табылды. Алар гаилә әгъзалары иде. Самое обидное, что здесь все-таки погибли собаки. Всего было 5 собак. Это были 3 немца, 2 русского тоя. Немцев мы не спасли никого. Один русский той тоже погиб, одну собаку удалось спасти. Немцев откачивали, одну только нашли, откачивали как могли, не смогли откачать, она умерла. Очень жаль. Ут бар нәрсәне дә кара төтен белән чулгап бик тиз тарала. Өйдән бер нәрсә дә калмаган диярлек. Елена Камалованың гаиләсе күптән түгел генә ипотека түләде. Алар өйне иминләтләштерүгә озайтырга өлгермәгән. Гаилә бер мизгелдә түбәсез һәм яраткан йорт хайваннарсыз калды. Все, что осталось от потолка, это обгоревшие доски. Фактически крыши нет. Өйгә тулы реконструкция таләп ителә. Тәрәзәләр урынында матраслар тора. Идәннәрне сүтәргә һәм яңартырга кирәк. Стеналарның берсен шулай ук сүтәргә кирәк булачак. Җиһазлар, көнкүреш техникасы, шәхси әйберләрнең барысы да чүпкә ташларга гына. Өйләре януы турында гаилә күршеләреннән белә. 25 числа в районе 5 вечера позвонил сосед, сказал, что у меня горит дом. Ну, естественно, о таких вещах не веришь. Думал, шутка. В итоге потом, в ходе разговора все-таки подтвердилось то, что да, действительно дом, действительно мой. Зимой как раз сюда переехали в 2021 году. Страховка закончилась 14 числа, незадолго до пожара. Янгынның якынча сәбәбе электр үткәргечләрдә кыска ялганыш. Янгын террасадан башлана һәм тиз арада өйнең түбәсенә күчә. Һәр кеше авыр хәлдә калган гаиләгә ярдәм кулы суза ала. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Җылы уңайлы һәм рәхәт мохтаҗларга кием кабул итү һәм тарату пунктының үз бинасы барлыкка килде. Элек әйберләрне урамда, ГЭС бистәсендә, фонтан янында бирәләр иде. Волонтерлар сүзләренчә, һава торышы начар булганда, бу мәрхәмәтле гамәлне үтәү җиңел булмаган. Еш кына киемнәр яңгырлар һәм кар астында бозылган. Активистлар үзләре дә кыш көне эшегән. Хәзер барысы да уңайлы шартларда эшләнә. Кирәксез кием салымга мохтаҗлар арасында ихтыяҗ зур. Кабул итү һәм өләшү пунктына өлкән яшьтәгеләр, күп балалар һәм авыр тормыш хәлендә калганнар килә. Здесь хорошее место. Мы подбираем брюки, рубашки, куртки, берем бесплатно, одеялы. И еще разные вещи есть, хорошие вещи. Раньше это на улице был, на улице холодно, и дождь идет, снег идет, не можем выбрать. Сейчас нормально, все, люди придет, забирает, кому надо, какую одежду. Волонтерлар әйтүенчә, кайбер мохтаҗлар әйберләрне күп итеп ала. 2 бабули приходят, они прям такси заказывают, потому что сами не могут унести. Они по несколько мешков, они в деревню отправляют, у них там родственники. Джинсылар, җылы чалбар, күлмәкләр, башлыклар, аяк киемнәре, йомшак уенчыклар, мәктәп формасы. Пунктның ассортименты төрле. Волонтерлар сүзләренчә, хатын-кызлар, балалар, яшь-үсмерләр киемнәре күбрәк, ир-атлар киеме азрак. Люди, получается, оставляют вещи в контейнерах. С контейнеров это попадает в сортировочный центр. После сортировки вещи в хорошем состоянии уже направляются сюда на развеску. То есть мы большой партией их сюда привозим, и здесь уже волонтеры их по мере возможности, по мере потребности их уже развешивают, довешивают. Киемнәрне битараф булмаган чоллылар китерә. Пункт җитәкчеләренең сүзләренә караганда, әйберләр яхшы хәлдә, чиста һәм йыртылмаган булырга тиеш. Хочется, чтобы люди сюда приходили, проводили время, особенно пенсионеры, они здесь с удовольствием находятся, общаются друг с другом. Это становится не только раздачей одежды, а место, где они проводят время, помогают друг другу что-то найти, что-то подобрать. Кием кабул итү һәм тарату пункты һәр ял көннәрендә 11-дән 13 сәгатькә кадәр эшли. Җитәкчеләр әйтүенчә, 2 ай эчендә волонтерлар мохтаҗларга якынча 6 тонна әйбер өләшкән. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Тахир Бикметов, Яңалыклар.
Ураза тотучылар ихтибарына иртеге изге Рамазан айының 10-ші күні сәхәр ашауыны түнгі 4 сағат 21 минутқа қадар тамамларға керек. Хауыз ашу вақыты 17 сағат 3 минутқа туры келе. Рамазан айында Құранға хәтім қылалар, яғни тулысынша оқып шығалар. Аллахы Тағала изге китапны оқыған кішіге де, тыңлаушыға да сауап вәғді ите. Ураза вақытында сауаплар бірме-бір артырылып языла. Шуңа күрә әлгі фұрсатны қолдан ышқындырмайық. Тотқан уразаларыбыз һәм қылған изге ғамәлләребез қабуллардан болсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән имин булагыз. Тяжело было слышать, особенно... Алло. Бабушка, привет. Как я рад тебя слышать. Вот теперь все хорошо. Слуховые аппараты «Вслышу-вижу» со скидкой 12% до 28 февраля. Успей купить новый автомобиль «Лада» с выгодой до 20% по госпрограмме. Гранта от 630 тысяч рублей. Подарки каждому покупателю. Обмен авто по рыночной цене. Автомаркет, улица Машиностроительная, 31.